Bismillahirrahmanirrahim. Mihriban hem muhabbet iyesi bulgan Allah ismi bilen başlayız. İhtibarınızga büyük İslam taglimatına hem milli medeniyetimizge bağışlangan dini içtimai tapşırığımızın bugünkü çıkarılışını takdim etimiz. Hayırlı saatte, izge niyette bulsun tuğanlar. 1 апреля Международная ассоциация исламского бизнеса в Республике Башкортостан проводит конкурс чтецов Корана «Голос мира» среди детей от 2 до 17 лет, посвященный 20-летию образования мусульманской религиозной организации «Ихлас». Конкурс будет проходить в мечети «Ихлас». 1 апреля приглашаем всех желающих. Партнеры – Центральное духовное управление мусульман России и Духовное управление мусульман Республики Башкортостан. Milletni saqlау, ғұрф-әдәтләрне саклау, гаиләләрне саклау буенча эшләребезнең тагын берсен йомгакладык бүген. Бүлекчәләрдә Башкортстанның күп районнарында февраль айында ярышлар үтте. Бишек җыры буенча һәм яшь әлеге хәзерге мода буенча дизайн киемнәр әзерләү буенча. Менә районда җиңгән ханымнар бүген бездә үзләренең эшләгән эшләрен күрсәттеләр. Ул бишек җыры һәм киемнәр тегү буенча. Бик матур итеп килгән Туймазы районы. Бик зур коллекция, 3 буынга җитәрлек коллекцияга, әбигә, әнигә, балага. Бик матур коллекция балаларны бәби йортыннан алып кайту буенча чигеп эшләнгән эшләр. Җырлар буенча да бик матур җырларны чакмагыштан борынгы безнең милли бишек җырын җырлаучы ханым. Менә шушы җиңүчеләрне башка регионнарда да күрсәтәсе килә. Бу иң беренче эш безнең аларны Казанга алып барып, Казанда аралаштырып, тагын да ныграк үстерү өстендә эшләячәкбез. Киләсе елларга бу эшне авылларга, ерак авылларга тарату мәсьәләсен карайбыз инде. Әйтеп үттем, Чакмагыш районыннан килгән 76 яшьлек ханым борынгы әнисенең җырын башкарды. Бик матур. Бүген шушы Уфа каласына Ваккалфак оешмасына зур бәйрәмгә килдек. Бишек җыры бәйрәменә. Мин инде шушы хәбәрне ишеткәч тә үземнең әнкәемнең җырлаган җырларын исемә төшердем. Без күп балалы гаиләдә үстек. Гел әнкәем шушы бишек җырларын җырлап йоклата торган иде безне. Шул җырларның берсен инде шушы бәйрәмгә алып килдем. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлли-бәлли сабыем, тал бишекләргә салыйм, төлке туннары ябыйм. Теләкләр теләп калыйм, төлке туннары ябыйм, теләкләр теләп калыйм. Әллигенә әйтер ул, бәллигенә әйтер ул, үсеп кенә җитәр ул, йөгереп кенә китәр ул, үсеп кенә җитәр ул, йөгереп кенә китәр ул. Бәлли бәү итәр, бәү итмәсән итәр. Минем улым үскән инде, мәдрәсәләргә китәр. Минем улым үскән инде,
medreselerge gider. Bev bev güne bulur eli devgine, bulur eli devgine, buğanığa bir evgine, bulur eli devgine, buğanığa bir evgine. Eli belli sabıyım, dal bişiklerge salayım. Tülkü tunları yapayım, dilekler dilep kalayım. Eli beliyim kuzin, temli düşler kuruzin. Eli belli bebekeyim, yanında biten keyin, yanında biten keyin. Ey sabıkayım, matur itip, yılmayıp yoklap gitti. Gözler timesin yüzüne, subhanallah. Bebekeyim, sağ selamet bul, imanlı bul, iyilikli, izgilikli, tevfikli, baxitli etilenili, altın kanatlı bulubuz. Bizning üçün şadlık, gaile tiregi, tuğan ili bizning bahadirday sakşısı bul. Ya Rabbim, soğuşlar bulmasın. Yıllarımız emin, dünyalarımız tыныç, turmuşlarımız bereketli bulsaydı. Yeryüzündeki barşan arası sabilerin da yıkıları şuşlay tыныç, demli bulsaydı. Enilerinin yüzlerinde bari şadlık, bəxət nurlarına balqısaydı. Amin. Первого апреля Международная ассоциация исламского бизнеса в Республике Башкортостан проводит конкурс чтецов Корана «Голос мира» среди детей от 2 до 17 лет, посвященный 20-летию образования мусульманской религиозной организации «Ихлас». Конкурс будет проходить в мечети «Ихлас». 1 апреля приглашаем всех желающих. Партнеры – Центральное духовное управление мусульман России и Духовное управление мусульман Республики Башкортостан. Искитмәле чара, матур чара. Әниләребез бәлүләрдә тибрәткән кебек булды бүген. Акылфак татар хатын-кызлары оешмасы Лүтия ханым бу чараны күңеленнән, җаныннан, тәненнән уйлап чыгарган чарадыр дип уйлыйбыз. Һәм инде менә без Бишүрәктән килдек. Без шушы чарада катнашырга 5 бала анасы, һәм инде карынында 6нчы баласы булган Зөлфия Шәрифуллина килде. Бишек җырларын җырлап йоклаткан балалар телебезне, гореф-гадәтләребезне мәңгегә дә онытмаслар һәм истә тотырлар. Бәли, бәли, дәрман, мәдрәсәгә китәр ул, тырышып сабак укыгач, галим булып җитәр ул, тырышып сабак укыгач. Галим булып җитәр ул, йоклап алам, йом күзең, йом күзең, йолдызым,
тырышып сабақ оқығаш, ғалим болып жетер ол. Тырышып сабақ оқығаш, ғалим болып жетер ол. Ғизzetімсен, бәғрімсен, жүрегімнің бәғрісен. Қуанышым, шаттығым, тек сен гінә, сен. Қуанышым, шаттығым, тек сен гінә, сен. Тек сен гінә, сен. Җилләрдә тынған инде, күлләрдә томан инде, син дә йокла күз нурым, әлли бәу балам. Күк тулы йолдыз гына, ай йөри ялгыз гына. Йом күзіңні йолдызым, әлли бәу балам. Бал шекерден тәмлісің, күртішіңнің тәмлісің. Ақ күміштей ай нурым, әлли бәу балам. Әлли бәу балам. Кеше орты дүнияға, ризығың білән, түклі аяғың білән сабыйым, бәхетлі, сәлемет бол. Ақылың өзіңдә болсын, әнеңе ярдәмче бол, әтиңе иш бол. Кешеләргә изгелекле, игелекле бол. Минем нәни йолдызым, тирбәтсәм дә йокламый. Матур җырлар җырласам, тынлыгына калып тыңлый. Әлли бәлием, син дә минем күз нурым. Әлли бәлием, йокла минем күз нурым. Зирәк зиһен, камил акыл, күркәм холык, үткен фикер, дүрт саннарың түгел булып, бәхеттә, шатлыкта, тазалыкта, байлыкта үсергә яшын сабыйма. Йолдызлар яна, айда йылмайып көлә. Бишек
Элхамдулиллахи Раббил Аламин. Рахман Рахим. Малики Яумиддин.